Сәлем, мин Айгөл Валиуллина, Бикафест фестиваленең җитәкчесе. Син җырлыйсың, үзең җырлар язасың, шигырь сөйләргә яратасың. Гомумән, үзеңне иҗади кеше дип саныйсың икән. Димәк, сиңа Бикафест фестивалендә катнашырга кирәк. Сәлем, мин Зарина Вильданова, фестивальнең программа директоры. Фестиваль 2 юнәлеш буенча үткәрелә: музыка һәм әдәби юнәлеш. Сине танылган кешеләрдән торган жюри белән очрашу көтә. Шулай ук төрле остаханәләрдә катнашу мөмкинлеге дә бар. Сәлем, мин Амир Садыков, фестивальнең арт-директоры. Быел концерт җылы атмосфералы фатирник форматында узачак. 8 декабрь көнне безнең тыңлаулар була, ә инде 9 декабрьдә Сәләт йортында без иң яхшы чыгышлардан төзелгән гала-концерт караячакбыз. Ул иң яхшы чыгышлар арасында синеке дә була ала. Мөмкинлекне кулдан ычкындырма.